Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Бүген чәршәмбе, димәк эфирда иң халыкчан уйнагыз гармуннар тапшыруы. Узган чыгарылышларда без сезне Свердлов өлкәсе гармунчылары белән таныштыра башлаган идек. Бүген дә әлеге күңелле сәяхәтебезне дәвам итәрбез. Hayırlı gün Irak'tan kelgen dostlarımız, milletteşlerimiz. Biz sizni şunday sağınıp gittik. Bizning milli yurtimizga rahim etiniz. Бик зур рәхмәт сезгә. Фрида Фәридовна, әйтеп китегез әле, шундый матур итеп каршы алдыгыз безне. Бу сезнең нинди коллектив була? Бу безнең Березовский шәһәрендә оешкан Курай халык ансамбле. Рәхәтләнеп яшибез, әлхәмдүлилләһи шөкер. Үз телебездә сөйләшәбез, үз телебездә җырлыйбыз, үз телебездә укыйбыз. Гармун белән яшибез, гармун уйнап, гармунга кушылып җырлап, күңелләшәбез. Безнең бөтен булмышыбыз дип әйтергә кирәктер инде. Гармун белән юанып, куанып, шиш җирләрдә яшәгәч, туган илләрне, туган телләрдә җырлап гомер итәбез. Хөрмәтле тамашачылар, без Урал төбәгендә Татарстан Республикасының даими вәкиленә кунакка килдек. Менә карагыз әле, менә монда шундый матур. Мин монда берничә ел элек булганым бар, но менә карыйм, ремонттан соң бу танылмаслык җир. Даими вәкилекнең даими кунаклары безнең монда. Гармунчылар әлбәттә инде. Абзыйлар, хәерле көннәр. Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, әйбәт. Әйбәт. Гармуннар уйныймы? Уйнайбыз. Уйныйлар. Сез үзегез менә шул Екатеринбург шәһәреннән инде. Юк, без Свердлов өлкәсе Сысырт районы Октябрьский поселогынан. Октябрьскийда ничек анда гармунчылар бармы? Бик әз дисәң дә була. Хәзерге заманда бик әзләр. Нигә микән? Яшьләр күбрәк телефонда утыра, күбесе нигә телефонларны мавыгып, музыка белән бик шөгыльләнмиләр. Шунысы гына дөрес. Сезнеңчә, ни эшләргә кирәк менә шул яшьләрне уятып, менә шул гармунда уйнасыннар иде инде. Нәрсә эшләргә кирәк? Безнең поселокта музыкальный школа бар. Менә анда укучылар бар, конечно, но репертуар гел русча, менә татарча репертуар белән безнең поселокта күп кенә татарлар яшәй. Шуңа күрә репертуар, татарча репертуар белән татарча сөйләшеп, балалар белән менә шулай итеп без татарча эшләргә кирәк дип уйлыйм. Интернетта да бит инде күп ноталар бар бит инде, баян өчен, гармун өчен, татарча да, анда урысча да, нәрсә уйлыйсың, нәрсә телисең, шул бөтенләй бер интернетта бар бит инде хәзер. Шунысы шулай. Баян, гармон кружоклары тоже немешалы барысы да кирәк, алар, чтобы яшьләрне тартыр өчен, шуның өчен. Димәк, сез әйтәсез инде, гармонда уйнар өчен
татарча укытучы да кирәк. Обязательно. Менә мин зря гына бу проблеманы күтәрмим бит инде. Сез бит инде менә шунда Урыс регионында яшисез, бит Свердлов өлкәсе бит инде бу. Монда понятно инде менә татарлар, әз инде музыкантлар, ну, әз инде менә шуңа инде менә шундый сорауларны сорыйм да, менә нишләргә? Сезгә берәр булыш, может быть, кирәкме? Ноталарны җибәрергә мисың? Или үземәме килергә, теге мастер-класслар белән килергә мисың? Студентларны җибәрергә микән Казаннан сезгә? Нишләргә? Менә сезнеңчә? Менә шунысын әйтәсе килә, безнең үзебезнең ансамбльләр бар, татар ансамбльләре, җыр ансамбльләре. Икәү Первомайский поселогында минем үземнең ансамбль дуслык, Октябрьский поселогында Бәйрәм дигән ансамбльдә. В основном безнең җырлаучылар хатын-кызлар. Ир егетләр менә хәзер олы яшьтәгеләр инде, яшьләр в основном йөрмиләр андый җиргә. Вот шунысы проблема безнең. Но үзегез килеп мастер-класс күрсәткәндә бик яхшы булыр иде, конечно. Яра сөйләштек, алайса җәй көнеме берәр көне килеп, рәхәтләнеп, мастер-класслар куеп, мин сезгә ноталарны алып киләм, гармуннар өчен, баян өчен ноталарны алып киләм, сөйләштек. Да, музыка бит дәртләндерә, көчләндерә. Күңелгә яхшы. Ярар, сөйләштек. Кадерле тамашачылар, хәзерге вакытта без Идиятовлар гаиләсендә кунакта. Ирина ханым һәм аның улы Данил безгә искиткеч матур җыр бүләк итте. Исәннәрмесез, ничек хәлләрегез? Исәннәрмесез, әйбәт хәлләребез. Менә бит инде Россиядә 2024 ел гаилә елы дип игълан ителде. Һәм инде менә шундый матур гаиләләрне, иң мөһиме, гармунда, баянда уйнаучы гаиләләрне күрү безнең өчен инде бу нур өстенә нур, шатлык өстенә шатлык. Ирина ханым, гаиләгез белән таныштырып китегез әле. Мин бик бәхетле хатын-кызмын.
Бик бәхетле әнимен, бик бәхетле ҡарт әнимен. Мин баянда уйнап башладым. Беренче баянымны минең әтием гармунчы үзе. 6 яшта беренче баянымны миңа ауылга кайтарып бирде. Мин авыл простой кеше инде. Гади кешебез. Вот 6 яшта беренче гармунда уйный башладым мин. Данилның 2 ҡарт әтие дә, берсе Тальян гармунда уйная, минең әти гармунда уйная. Менә бит, демәк инде Данилга ул гаиләдән килә. Гаиләдән килә, каны белән килә, биш килә инде улыбызныкы. Ирина ханым, үзегез кем булып эшлисез? Мин повар булып эшлим. Аш-су устасы, әйеме? Аш устасы булам әйе. Данил мәктәптә укый, 11 классны быел Алла бирсә бетерә. Вот кызыбыз декретта утыра, нәнәебез бар. Ирегез? Иреп тоже водитель булып эшли. Гади кешебез. Данил, син инде 11 сыйныфта укыйсың, димәк инде уйларың бардыр, кая укырга кергә, кем булырга хыялланасың? Инженер. Кая укырга барачаксың? Урмушка. Бу ничек иттереп безнең тәрҗемә ителә? Уральский государственный университет путей сообщения. Аңлашылды. Данил, менә кем сине шулай матур иттереп баянда, гармунда уйнарга өйрәтте? Мин 7 ел музыкаль мәктәптә укыдым, анда баянда өйрәндем. Ирина ханым, нәрсә әйттегез? Безгә инде бу гармунга, Тальянга мәхәббәт ул гаиләдән килә дип. Менә шулай да, сезнең өчен гармун ул нәрсә? Аңлыйм, сезнең бит инде эшегез дә күптер, әйеме? Гаиләне карыйсы бар, балаларны карыйсы бар. Тик шулай да гармунга димәк бит инде вакыт табыла. Аның өчен бер бүлмә бар безнең, отдельный дип әйтимме, малай белән без аңа эштән арып кайткач, минең баян тавышларын ишетеп калам, улым белә. Эштән арып кайтам, ул гармунда уйнап җибәрде исә, чыгып утырам, бөтен эшләрне бәреп чыгып утырам да, баламның уйнаганын карап, җырлап, моңаеп, сөйенеп, прямо шухатлын итеп утырам мин менә бүлмәсенә чыгып. Малай белә минең шулай яратканнан, тыңлыйм. Кич утырышу була инде безнеке. Просто вот баянда уйнап, җырлап, шулай итеп без үзебезчә кичкедә шулай итеп кичләрне үткәрәбез шулай итеп. Көндә түгел, конечно, но вот шундый безнең. Аннан әйтергә кирәк, Ирина ханым, сез менә беләбез бит инде Екатеринбург шәһәрендә яшисез, әйеме? Әлбәттә, монда күбрәк бит инде рус даирәсе. Тик шулай да сез татар телендә сөйләшәсез, татар телен онытмыйсыз. Менә монысы өчен сезгә тагын бер зур рәхмәт. Һәм әлбәттә, инде балаларыгызга да өйрәтәсез бит. Әлбәттә, кыендыр, әйеме? Кыендыр саклап калу туган телне. Без бит татарча иде полностью сөйләшәбез. Русча сөйләшмибез, татарча гына сөйләшәбез. Безнең кызыбыз да татарча сөйләшә, внучкабыз белән дә татарча сөйләшәбез. Әйе, татарча беш, татарча. Димәк, кешенең үзеннән тора дип әйтергә кирәк, әйеме бу чиракта? Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең гаиләгез белән танышуыма мин бик шат. Һәм инде әңгәмәбез азагында Данилдан бер музыкаль күчтәнәч. Миңа калса тамашачыларыбыз бик көтәдер. Урал төбәгендә яшәүче татарларның бар тормышын нәкъ менә шушы басмадан укып була, ул Саф Чишмә дип атала, һәм аның баш мөхәррире безнең янәшәбездә Фәвия ханым Сафиуллина. Фәвия ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Менә укып чыктык. Газетагызны чынлап та бик тулы газета. Ләкин бит әле бу сезнең төп эшегез түгел, белүемчә. Моннан кала бик күп менә безнең татарларыбыз өчен җан атып бик күп эшләр башкарасыз. Инде мин Татарстан Уралдагы даими вәкиле урынбасары булып эшлим. Без инде анда үзебезнең төп эшебезне шушы ике төбәк арасында гына түгел, гомумән Урал төбәкләре арасы белән Татарстан арасында икътисади һәм гуманитар мөнәсәбәтләрне җайлаштыру буенча эшлибез инде. Һәм әле иҗтимагый эшләремдә бар, ансы Урал татарлары конгрессының җитәклим, Бөтенләй татар конгрессының милли шура әгъзасы булып торам инде, һәм
Шушы гәзит инде минем йөрәгем, ул 22 ел чыга, 22 ел буена без аны чыгарабыз инде. Менә шушы Урал төбәгендә, Свердловск өлкәсендә бердән-бер татар газетасы, бердән-бер милли телдә булган газета дип әйтәбез инде без аны. Сез бит үзегез туу белән Свердловск өлкәсеннән түгел. Мин Арча районының Ташкүчү авылында туганмын. Гомумән Казанда бетердем институт инде, финанс-икътисад институтын бетердем заманында. Һәм 81 елда Уралдан дәртле, матур, шибәр бер җегет кайтты да. Минем кебек. Әйе. Эш көн мине белгән килеш алды да китте мен кияүгә. Менә уже шуннан бирле мин Екатеринбургта, Свердловск өлкәсендә гомер итәм һәм гомумән беләсезме, ул теге беренче елларда бит инде телемне сагыну, туган моңнарыбызны, гармун моңнарын сагыну булды инде, бик нык сагына идем туган якларымны. Монда бит инде татар җире генә түгел, мин аннан соң аңладым аның татар җире икәнен. Әле беренче елларда бит инде мин заводта эшләдем, экономист булып ул вакытта, якын тирәмдә татарлар күп түгел. Шуңа күрә бик каты сагынып яшәгән вакытларда инде минем телевидениедә тапшыру эшләп карау теләге туды һәм 93 елдан башлап 2001 елга кадәр өлкәбездә безнең көн дигән татар телендәге тапшыруны ясый башладым. Үзем ул вакытта инде телевидениедә баш бухгалтер булып эшләдем. Әйтәләр бит әле, пользуясь служебным положением дип. Һәм татар телендә тапшырулар чыгара башлагач, әзрәк журналистикага да кирип китәргә туры килде. Бик яратып эшләдем мин аны. Әле дә менә ташлап бетерә алмыйм. Менә шушы гәзиткә күчтем мин аннан соң. Гомумән ул телевидение безне бик күп җиргә алып чыкты һәм мин мондагы татарлар белән танышып, монда татар тормышының шул хәтле бай, шул хәтле матур икәнен белеп, рәхәтләнеп яши башладым. Үз илемдә кебек. Ни өчен дигәндә, Урал җире татар иле. Монда татарлар шул хәтле күп. Һәм гомумән аларның миллилеге дә көчле дип әйтәсем килә минем. Менә сез бит инде күрдегез, нинди матур баянчыларыбыз бар, безнең гармунчыларыбыз бар. Аларның да бит йөрәкләре татар моңнары белән ташып тора. Рәхәтләнеп, шын күңелдән аларда бит менә татарлык ул. Шуңа күрә мин бер нинди пессимизмга биреләсем килми, безнең телебез бетә дигәнләргә безнең әле бит менә шундый кешеләребез күп. Без әле яшибез, без әле алга барабыз дип уйлыйсы килә мин. Амин, амин. Безгә нинди зур бәхет. Менә без шулай уйнагыз гармуннар белән чыгып китәбез, төрле төбәкләргә чыгып китәбез. Һәм безне үзебезнең татарларыбыз ничек итеп матур иттереп каршы алалар. Шуңа күрә менә безнең татарларыбыз һәр җирдә дә бар. Яшәсен безнең татарлар. Урал төбәге ул бик бай. Монда җир байлыгы да бар, әйме? Иң бай әйбер менә шунда Уралда ул Урал татарлары. Кешеләре. Әйе. Безнең әле Урал татарлары дигән көйебез дә бар, без аны гимн ясадык. Аның сүзләрен үзебезнең өлкәбездә яшәп иҗат итүче Шәмси Шәхмаев язды. Бик матур аның сүзләре. Музыкасы Вилли Усманов. Һәм ул безнең гимн буларак һәрбер чарада яңгырый, аны бөтен татарлар отып алды. Яшибез бергә-бергә. Яшибез әле. Яратып, яратылып, халкыбызның мәркәзенә, Казаннарга тартылып дип, менә шушындый кушымтасы гомумән без шушындый Урал татарлары. Яшәсен татарлар, яшәсен Урал татарлары. Бик зур рәхмәт сезгә. Туган җирем татар иле, Идел Себер арасы, Урал тауга тамыр җәйгән, мин татарның баласы. Яшибез барыбызда, яратып, халкыбызның Мәккәсенә, Казаннарга тартылып. Яшибез барыбызда, яратып, халкыбызның Мәккәсенә, Казаннарга тартылып. Җир асты тулы байлыга, алтыны бакырлары, иң кыйммәтлесе җиремнең Урал тау татарлары. Яшибез барыбызда, яратып, халкыбызның Мәккәсенә, Казаннарга тартылып.
яшибез барыбызда, яратып, халкыбызның Мәккәсенә, Казаннарга тартылып, халкыбызның Мәккәсенә, Казаннарга тартылып. Чит төбәкләрдә яшәүче үзешчән гармунчыларыбыз белән танышу сезгә кызык булгандыр дип уйлыйбыз. Ә киләсе атнада безне яңа урын һәм халкыбызның җырлы-моңлы гүзәл кешеләре белән очрашулар көтә. Киләсе атнага кадәр дип бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.